Гомерләр үтә икән ул дигән җырның матур эчтәлеген еллар үтеп киткәч кенә аңлыйсың. Җаныкаем, алтыным, бәгыркәем, бүген безнең никах көнебезгә 5 ел тулды. Шуның белән икебезне дә котлар өчен миннән сиңа сәлам тапшыруына котлау хаты язам, дип башлаган әлеге хатны Алсу Тимаева. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле Ринатым минем. 6 ел элек без синең белән интернет челтәрләре аркылы Одноклассники социаль челтәрендә танышып, языша башлаган идек. Озакламый телефон номерлары белән алмаштык. Аннары беренче тапкыр күрешүдән үк бер-беребезгә гашык булдык. 1 елга якын гашыклар булып йөреп, кавышу мизгелләрен көтеп, иң татлы хисләр кичердек. Синең ул чак миңа алып килгән чәчкә бүләкләрең, яратам дип кайнар хисләреңне белдерүең мине мәңгелеккә гашык итте. Һәм 2015 елның 17 сентябрендә күкләрдә язылган никах җирләргә инде. Шул көннән алып без гаилә буларак яши башладык. Бәхетебез булып 1 елдан соң нәсел дәвамчыбыз улыбыз Румилда дөньяга аваз салды. Шул чак мин үземне иң бәхетле кешеләрдән хис иттем. Сөеклем, син акыллы ир-ат, тугрылыклы тормыш юлдашы һәм бик күпләргә үрнәккә куярлык әти дә булып яшисең. Җаным минем, 5 ел, әйтерсең 1 гомер яшәгән без төсле. Көннән-көн син миңа тормыш иптәшем кадерлерәк булып кына торасың. Мин хәзер инде синең, син минем бөтен нечкә һәм тирән якларыбызны да белеп, хылкыбызга күнеп яшәп киләбез. Күңелемнең олы өлешен тәшкил иткән мәхәббәтем синдә. Алда Раббым тагын шушы 5 саны янына 0 кушылып, алтын туебызны да каршыларга язсын. Бүген мин сиңа тик рәхмәтләр әйтеп, яратам дип исеңә төшерәсем килә. Мин синең яныңда бәхетле һәм сине дә бәхетле итәргә тырышырмын. Бары саулык кына бирсен иде бер үзе Раббым. Синнән башка ничек яшәгәнмен? Төшми инде хәтта хәтеремә. Яратам дип әйткән көннән бирле хыял уты яна йөрәгемдә. Синнән башка бәхет түгел, язларның да яме күренми. Беләсеңме, йөрәккә синнән башка бер кем дә бу җирдә кирәкми. Синнән башка көннәр якты түгел, кояш нуры мине җылытмый. Төнге күктә йөрәкне җилкетеп, йолдызы да янып ул ятмый. Синнән башка сандугач җырлары күңелемнең җитми түренә. Ярый әле син бар яннарымда. Бер Худайга рәхмәт үзенә. Хөрмәтле Алсу һәм Ринат, чын күңелдән никах көнегез белән котлап, исәнлектә, саулыкта, бары бәхетләргә төренеп, Румилне исән-имин үстерергә насыйп булсын дип телибез. Мәхәббәтегез нык булсын, алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый.
кушкан